Популяр жырларының бірсінде уфтанма деп қабатласа да, тұрмышта Элвин Грейға уфтанырға туры келді. Роспотребнадзор хаты келіп тішкәш. 16 март күнді Радик Юлиакшин Мәскеуден Қозанға келе, июнь айында аны 500 сумлық штрафта қуып жете. Өз изоляция режимін бұзған деп, әлігіде баяғы 6 да іш мәддәсіне тояналар. Өз ризасызлығын жыршы интернет шілтерінде білдірі. Барысын бірге законсыз рәвіште штрафқа торттық түгіл. Міне, Элвин Грейні да төп башына отырттық дегеннің аңлатамын бұл. Ғафу етігіз енді, мен башы еп дәшмеше тұрыға суғымға зірләнген мал түгіл. Әмонды законсыз штрафлар міңләген язылған болса, бұл бет шын мәғінесінде жинаят іші. Роспотребнадзорда ise bu ışraqlıq түгіл деп аңлаттылар. Қарар шығару сұрықларына келгенде, Роспотребнадзор мұны құқық бұзу ышрағынан соң 1 ел ішінде ішіре ала. Шуңа күрә мартта болған уақиға үшін штраф июньдә келгенде. Менә ул үз изоляция режимы кадрлары шәһәр бушап калган хукук сакчыларын адым сайын ышратырга мөмкин иде. СМС рөхсәт битлек яисә эш урыныннан белешмәң булмаса кисәтү, икенче тапкыр эләксәң штраф. Татарстанда 56 мең кеше шундый административ җаваплылыкка тартыла, иң киме 500 сум дип санасак та, бу 28 миллион сум дигән сүз. Ил күләмендә мондый штрафларны 400 мең кеше түләгән. Кичә Россия президенты каршындагы кеше хукуклары буенча советында административ амнистия хакында сүз кузгаттылар. Демәк, бүтін штрафларны юк итү дигән сүз. Әмма бу бер кешегә дә ковид ияртмәүчеләргә генә кагыла. Амнистия төшенчәсе безнең илдә һәркемгә таныш, әмма сүз җинаять кылу турында барса гына. 1997 елда аны яңа хакимият җиңгәч игълан итәләр, 45 елда фашистларны җиңү хөрмәтенә. Саный башласаң 50-дән артык җыела. Ә менә административ амнистия турында сүз беренче тапкыр әйтелде. Аны бит каяндыр сызыкташлылар, каяндыр барыбер шул халыктан җыйып алалар инде ул штрафларны. Мондай бик авыр хәл булгачтан монда илдә аны нитергә тиеш түгелләр, ул булырга тиеш. Ул бит кем өчен кайгырта? Үзебез өчен кайгыртабыз бит. Ярсы калдырга тиешләр дип уйлыйм мин. Амнистия булырга тиеш дип саныйм, чөнки кешеләрне штраф белән генә тыеп булмый хәзер. Җәй бит. Пляжларда да, автобусларда да үз изоляция режимы барыбер сакланмый инде. Язылган штрафларны да юк итәргә кирәк. Икътисади вазгыять булай да тотрыксыз бит. Күпләр эшсез калды. Әлеге тәкъдимне Дәүләт Думасында карадылар инде. Анда аңлатуларынча, хәзер штрафларны бетерү өчен бер законлы сәбәптә юк. Бу канунны булдыру һәм кабул итү өчен күп вакыт кирәк булачак. Административ хукук бузулар турындагы яңа кодексны булдырганда бу мәсьәләне караячакбыз диләр. Минемчә, бу кеше хукуклары буенча советның бик үк уйланып бетмәгән пиар акциясе. Барлык акчаларны кешеләргә кайтару өчен күпме финанслар кирәк булачак бит. Икенче яктан, әлбәттә, битлеген вакытында киеп өлгермәгән берәү акчасын кире кайтарсалар, сөенәчәк кенә. Я бы высказался однозначно за. Мин Фадеев алымы яклы, чөнки штрафлар кирәк, безнең халык аңына башкача тәэсир итеп булмый. Тик алар артык булганда һәм кесәгә сукканда, әлбәттә, бу дөрес әйбер түгел. Хәзер инде бу штрафлар изоляция режимына берничек тә ярдәм итмәячәк. Шуңа күрә амнистия тәкъдимен акыллы дип саныйм. Пандемия еще не отступила. Пандемия чигенмәде әле. Бу чир кеше һәм урта бизнес вәкилләре предприятиеләр өчен аеруча катлаулы. Алар әле һаман да эшен башлап җибәрә алмый. Россия дәрәҗәсендә аларга һәм гражданнарга ярдәм күрсәтү буенча моңарчы булмаган чаралар күрелде. Әлегә бу тәкъдим генә. Административ амнистия төшенчәсе юк. Димәк, аны тормышка ашыруның да төгәл планы юк. Финанслау чыганагы да. Алия Хайретдинова, Алмаз Зиядинов, Александр Лабанов, Яңа Гасыр каналы.